Безнең халкыбызның милли бәйрәмен онытмаганга һәм моны оештырганнарга барчасына Алла рәхмәте булсын. Һәм инде шушы уңайдан, шушы уңайдан сезгә, газиз халкыма мөрәҗәгать итәм. Элек-электән борынгыдан килгән үзебезнең милли бәйрәмебезне онытмасак иде. Татар халкы үзе татар булып калсын иде. Һәм инде монда монда менә халыкның әлбәттә әз булуы кызганыч. Бу бәйрәмне олы итеп, дәрәҗәле итеп уздырырга иде. Монысы инде безнең властьтагы утыручыларга мөрәҗәгать итәм. Киләчәктә бу башлангычны тагы да ныграк итеп уздырырга, Алабугада инде бу әйбер башка милләтләрнең бәйрәмнәрен сез беләсез, Оста нинди бәйрәмнәр генә оештырылмый, ул республика дәрәҗәсенә, Россия дәрәҗәсендә дә була. Ә монда бит бу Нәүрүз бәйрәме, бөтен төрки халыклар бәйрәме. Ә без инде монда төп халык, төп халык. Шуңа күрә менә үзебезнең шушы администрациягә теләгем, шушы әйберне киләчәктә тагы да дәрәҗәле итеп уздырырга иде. Ә инде үзебезгә, газиз милләттәшләрем, үзебезнең кем икәнебезне онытмыйк. Без татар, без мусульман. Туган телебезне кызганычка каршы менә яшьләребез арасында да туган теленә хөрмәт бетте дип әйтергә була. Үз туган телдә сөйләшмәүчеләр яшьләр арасында бик күп. Ә инде моңар, әлбәттә, дәүләт дәрәҗәсендә дә гаеплеләр бар. Һәм инде безнең ата-аналар, ата-аналар, мин сезгә мөрәҗәгать итәм, әби-бабайлар, үзегезнең нәселегез, нәселегез иң беренче, нәселегез, милләтебез бетмәсен дисәгез, гаиләдә туган телебездә аралашып, үзебезнең борынгы заманнан килгән үзебезнең җыр, моң, бию белән, мәдәниятебез белән, туган телебез белән һәм яшәү рәвеше динебез ислам шәригать кушканча, олыларны хөрмәт итеп, бер-береңне хөрмәт итеп, барча халыкларны хөрмәт итеп, дус тату булып яшәргә насыйп булсын иде. Барыбыз да көн салкын суытса да, барыбыз да менә шул бәйрәм хакына килдек. Сезгә бик зур рәхмәт. Мин Татар иҗтимагый үзәге әгъзалары исеменнән сезне барыгызны да менә шул бәйрәм белән котлыйм. Бәйрәм өстенә тагын бер бәйрәм дигәндәй, әле бүген тагын бер бәйрәм бар. 21 мартта 92 елда безнең татар тан халкы бары бердәм булып референдум үткәрде. Безнең дәүләтебез, республикабыз мөстәкыйль, суверен дәүләт булсын дип. Менә быел менә аның да юбилее. Шуңа күрә бу ике бәйрәм белән, икесе белән дә бик зур бәйрәмнәр котлыйм. Татар халкында бәйрәм, безнең бәйрәмнәребез күп түгел, әмма алар барысы да шулкадәр мәгънәле, шулкадәр күркәм, аларны бөтен дөнья халкы үз итә. Менә бу Сабан туен, Нәүрүз бәйрәмен, халыкара оешмасы ЮНЕСКО, аннан соң ООН ның ассамблеясы аны үз исәбенә алып, бөтен дөньяга таратып бара. Менә шул хәзер елдан-ел бу бәйрәмнәрнең дәрәҗәсе күтәрелеп бара. Аллаһ боерса, киләчәктә безнең бу бәйрәм дә дәүләт структуралары яхшылап танып, аны үз итеп, дәүләт күләмендә матур иттереп үткәрерләр. Бүгенге көнне бөтен шәрык дөньясы, бөтен төрки дөньясы гөрләп тора. Анда шул кадәр матур бәйрәмнәр үтеп бара. Кайбер илләрдә ул дәүләти бәйрәм. Әлбәттә, бу бик яхшы күренеш. Менә инде бу Раиф карт, менә минем алда чыгыш ясаган бик борчылды татар теле турында. Әлбәттә, без барыбыз да борчылабыз. Әле Аллага шөкер, татар теле исән. Әле аны сакласак, әле аны үстерсәк, әле без татарлар яшәрбез. Без татарлар әле үзебезнең тарихыбызны онытмабыз. Менә шуңа күрә мин сезне алга таба менә шул зур бәйрәм белән котлыйм. Бу Нәүрүз бәйрәм бит ул нигә күркәм бәйрәм? Ул табигать белән бәйләнештә, нык, аның тарихы 7000 ел, 7000 ел буе халыклар, төрки шәрык халыклары аны үткәреп бара. Бу шул хәтле күркәм бәйрәм, ул табигатькә шул хәтле бәйләнгән. Менә кыш бетеп бара, язны көтеп калабыз. Яз килеп җитте, каргалар килде, кошлар тагын килеп, кайбер кошлар килә башлады. Бу шул кадәр табигатькә бәйләнешле күркәм бәйләм, бәйрәм. Ул менә рәсми рәвештә инде Новый год, Яңа елны үткәрәбез. Ул инде ничектер алай ук түгел, табигать белән нык бәйләнгән түгел. Ә бу Нәүрүз бәйрәме, аны төрки халыклар Яңа ел дип тә атыйлар. Менә шуңа күрә мин сезне барыгызны да менә шул яңа киләсе Яңа ел белән, Нәүрүз бәйрәме белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек телим, ак бәхетләр. Кешеләр матур теләкләрен аңа әйтеп калырга тырышканнар. Өйдән өйгә кереп, теләк теләп, сый-нигъмәт җыеп йөргәннәр, ботка пешергәннәр, уеннар уйнаганнар, җырлаганнар, төрле биюләр биегәннәр. Бәйрәм бергәләшеп ботка ашау белән тәмамланган. Но и представителям других наций и религий, чтобы они могли разделить радость праздника. Радость праздника Науруз. Науруз в каждом доме обязательно готовятся различные кушанья. Ботка тәмлеме, каша вкусная? Обязательно должен Каша вкусная? Вкусная. Спасибо. Плов. Спасибо за праздник. Сегодня плов для всех приглашенных приготовила азербайджанская. Төшкән кәртәгә җыясың, аша-аша куясың. Җиләкләр пешкән икән, өзелеп төшкән кәртәгә җыясың, аша-аша куясың.